Татар деген халық бар. Ол халықтың саны 11 миллион шамасы. Ул модернизмы, я булмаса ул классик язучымы? Бу чор ул татар әдәбиятының, мәдәниятының җитди үзгәреш кичергән чоры. Сүрән юласында анда гаҗәп кызыклы бүтән егетләрнең аякларында киез итек. Һәм бу безнең карашларны нык үзгәртә. ЮНЕСКОның карары буенча татар теле дөньяда иң киң таралган 14 телнең берсе булып тора. Кеше чыннан да бу шигырьдә герой хаос халәтендә. Укның җибенә тартып карый, ук матур гына тавыш чыга икән. Булат белән Мәсәрә бит зур гынах кылдылар. Киленне без төкле аягың белән дибез һәм юнга бастырабыз.